Кешке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар хакында. Таҗикча бәйрәм итү, татарча аралашу. Татарстан президенты Таҗикстан татарлары белән нәрсә хакында сөйләште. Айза Шаймардан. Яшь табиблар ни өчен районнарга эшкә кайта? Бик якын монда. Халык икенче. Ни өчен яшь белгечләр Земский доктор программасын сайлый? Бу хакта Нияз Рахман. Яман гадәтләрдән арынырга бер кайчан да соң түгел. Бу реабилитация аларга ярдәм итә, аннары менә чыккач игә. Россиядә бердән-бер булган пилот проект турында Илдар Сафиуллин. Үксез аккош язмышы. Талыйлар якын китермәләр, куып җибәрәләр. Кабандагы паракош баласын ник ят күрә? Гөлназ Гыниятова репортажында. Рөстәм Миннехановның Таҗикстанга 2 көнлек эш сәфәре дәвам итә. Татарстан президенты башта икътисади сәяси элемтәләр урнаштырды, аннан ул милләттәшләребез белән очрашуга килә. Хәзерге вакытта Таҗикстан җирендә 17 мең татар гомер итә. Тарихи ватаннарыннан читтә яшәсәләр дә татар телен, гореф-гадәтләребезне саклап калырга тырышалар. Очрашудан соң Рөстәм Миннеханов Нәүрүз бәйрәмендә дә катнашты. Балалар җырлый да, саф татарча шигырьләр дә сөйли. Татарстан республика. Россиянең иң матур ширинда. Кимдер ана исем кушкан. Бәхет тилап умыр-умырга. Әлеге тамашаны Татарстан җитәкчелеге таң калып карады. Рөстәм Миннеханов кулыннан телефонын төшерми, барысын да яздырып бара. Таҗикстанда бүген 17 мең татар яши, милләттәшләребез бу якларга күпләп әле Октябрь революциясына кадәр күченә. Монда татар сәүдәгәрләре үз җитештерүен торгызган, сәүдә иткән, совет чорында да милләттәшләребез зур дәрәҗәләргә ирешә. Бүгенге көндә әлбәттә шундый очрашу хөрмәтенә без бик горурлбыз. Чөнки бу действительно беренче тапкыр. Рима Хәмзина дуслык үзәген оешканнан бирле җитәкләре. Оешманың бүген дистәләгән шәһәрләрдә бүлекчәләре бар. Бу очрашуга да Таҗикстанның төрле почмакларыннан татар активистлары җыелды. Читтә торган татарлар үзләренең татарлар өчен тырышалар, динебезне, телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калыр өчен күп хезмәт кылалар. Рөстәм Миннеханов сүзләренчә, бүгенге чорда татарлыкны саклау аеруча катлаулы, һәр татар бу юлда үз көчен куярга тиеш. Дөньялар бик тиз үзгәрә, глобализация, цифровизация, шулай күрә үзебезне татар халкы булып калсын өчен күп кенә безгә хезмәт кылалар. Безнең һәммәбез ничектер үзебезнең телебезне саклау өстендә эшләмәсәк, бүген менә рус теле, хәзер инглиш теле, хәзер Алла белсә Кытай теле китә. Таҗикстан татарларына бүген яңа китаплар, милли киемнәр кирәк, барысы да булачак. Ахырдан президент активистларга үз бүләкләрен тапшырды. Рөстәм Миннеханов Таҗикстанның милли китапханәсендә карый, бу борынгы кулъязмалар бүлеге, анда татар язмалары да саклана. История татарской литературы. Здесь вот поэты Татарстана. Рөстәм Миннеханов Нәүрүзгә таҗик түбәтәеннән килде. Монда президент иңелек җирле тәм-томнардан авыз итә. Хәтта кайберләрен бавырсакка да охшатты. У нас бавырсак тоже делают. Я приветствую дорогого гостя нашей страны, президента Республики Татарстан. Нәүрүзгә Рөстәм Миннеханов зур кунак, нәкъ шулай трибунадан Таҗикстан президенты аны игълан итте. Монда җыр-биюләр, карашкы тотып йөрүләр. Таҗикстан бәйрәм итә. Бүген монда рәсми ял көне. Рөстәм Миннехановның 2 көнлек эш сәфәре шундый югары рухта тәмамланды. Айза Шаймарданов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Без исә Таҗикстаннан Казакъстанга күчәбез. Бүгеннән монда яңа президент Нурсултан Назарбаев кичә вазифасыннан киткәннән соң аны Сенат рәисе Касым Жомарт Токаев алыштырды. Ул яңа сайлау җиткәнче 2020 елның декабренә кадәр билгеләнә. Назарбаевны яңа президентны билгеләү тантанасында алкышлар белән каршы алдылар. 30 ел эшләгәч аның бу вазифадан китүе бүген дә иң күп фикер алышына торган яңалыкларның берсе булып тора. Татарстан белән Казакъстан арасында дуслык җипләре бик нык. Анда бүген 200 меңнән артык татар яши. Казанда исә 2 мең казак гомер итә. Без бу яңалыкка карата аларның фикерен тыңладык.
Я вообще ожидал. Казакстан үз юнәлеше буенча баруын дәвам итәр дип уйлыйм. Әлбәттә, беренче урында Россия белән уңай мөнәсәбәтләр булырга тиеш. Который раз глава государства Безнең ил башлыгының барлык карарларының да чын мәгънәсендә нигезле булуына инандым. Гади сәясәтче белән дөнья күләм сәясәтче арасында аерма шунда күренә торгандыр. Страна сейчас в мире узнаваема. Бүген Казакстанның дөнья күләмендә танылуга ия булуы аның тырышлыгы. Иң мөһиме илдә бүген тыныч һәм халык моны аңлый. Преемственность курса, который был. Без дәвамчылык мөнәсәбәтләрен дәвам итәр дип уйлыйбыз. Озак еллар, 30 ел дәвамында кулай аралашу, эшчәнлек сакланып килде. Яңа президент та әлеге юлны дәвам итәр дип ышанабыз. Көннең башка яңалыклары белән дәвам итәбез. Гадәттән тыш хәл килеп чыкса, Татарстан халкы салкын фатирларда утырырга тиеш түгел. Бу Татарстан президенты карары. Котельняларда авария булган очракта ярдәмгә күчмә җылылык станцияләре киләчәк. Республикага шундый 2 машина сатып алдылар, инде аның мөмкинлекләрен бүген журналистларга да күрсәттеләр. Барысында Альбина Асылгараева күреп кайтты. Самое главное в этой машине это котел. Шителдә ясалган дизель ягып эшли көчле насослары бар. Биредә җылылык алмашу җайланмасы һәм үлчәү приборлары куелган. Гади итеп әйткәндә, бу күчмә котельня. Бер шушындый машина 20 градус салкында 5 күп катлы йортны җылыта ала. Һава торышы бүгенге кебек булса, аның көче хәтта 10 йортка да җитәргә мөмкин. Республикада бүген 2 шундый машина бар. Машиналарны бик тиз 2 сәгать эчендә эшләтеп җибәрергә мөмкин. Күчмә котельняларны 1 ел элек Казанның порт урамында килеп чыккан гадәттән тыш хәлдән соң сатып алдылар. Ул вакытта монда яз башында иске котельня җимерелде һәм 1000 кеше җылылыксыз калды. Мы сейчас работаем. Без хәзер эшне дәвам итәбез, көйлибез, шуңа күрә урыны белән өзеклелек булырга мөмкин. Бу система президент карары буенча сатып алына. Бюджеттан моның өчен 21 миллион акча бүленә. Кирәк булса, аны республиканың теләсә кайсы районына алып чыга алалар. Бу күчмә котельнялар өзлексез 10 сәгать эшли ала. Авария булган чакта алар җылылыкны үзмәс өчен алынган. Җылылык системасында авария килеп чыкса, республикада электр энергиясенең автоном чыганаклары да бар. Алар Казанда, Чистайда, Әлки районында һәм Нурлатта урнашкан. Альбина Асылгараева, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. 5 бала анасы фатирсыз калырга мөмкин. Дәүләт торак фонды аның белән килешүне үзгән һәм фатирны бушатуны сорый. Шунда ки 2007 елда Рузия Сафиуллина социаль ипотека программасы буенча тораклы була. Ләкин күп бала анасы булганга район хакимиятендә фатир өчен дәүләт сертификат бирәчәк дип түләми торырга киңәш итәләр. Сертификат та юк хәзер, бурычта миллионнан артык. Катлаулы мәсьәләне исә Айза Шаймарданов өйрәнде. 5 кеше яшибез, менә балалар, әни кышкыны бездә тора, авырта. Инсульттан соң. Әлеге фатир балалар бакчасын хәтерләтә. 5 бала анасы Рузия Сафиуллина биредә 2007 елдан бирле яши, ләкин вакытлыча булуы ихтимал. 3 бүлмәле, менә монда зал калды. Барысы да 1997 елда башлана. Шул елны торак шартларын яхшырту буенча Рузия ханым Айви төзелеш районы хакимиятендә чиратка баса. 2004 елда 5нче баласы тугач аны дәүләт торак сертификатын алучылар исемлегенә кертәләр, ләкин чиратны озак көтәсе була әле. Аңа социаль ипотека программасы нигезендә фатир алырга кушалар. Сертификат әзер булгач ипотеканы каплый алачаксыз диләр. Фатир ала ул. Ярты ел түләгәннән соң мин бардым ипотека администрацияга. Мин моны түли алмыйм, миңа нишләргә соң дип. Давайте без язабыз ди суснаем буенча ди, да получение сертификаты дип миңа заявление жазды. Наима Абдуллина. Миңа әйтәм моның өчен түләргә кирәкмиме? Юк кирәкми. Менә сертификатны без сезгә бирәбез. 2009 елның ахырысында, я булмаса 2010 елның башында диләр. Ул вакытта администрация Дементьева иде. Ләкин 2009да да, 2010да да сертификат бирелмәй. Чират җитмәгән. Шул елны аның улы кызы кияүгә чыга. Шуннан соң 2015 елда Казан хакимияте сертификат бирүдән баш тарта. Бәй, балалары өйләнешергә тиеш булмаган күрәмсең. Уже образовалась другая семья дип әйттеләр. Сезнең кыз түгел, все, отказы сертификат. Ничә елдан соң. Ни өчен вакытында аңа торак сертификаты тапшырылмаган? Казан хакимияте бу сорауга сертификатны бары федераль хакимият хәл итә дип җавап бирде. Нәтиҗәдә дәүләт торак фондына Рузия ханымның 1 миллион ярым сум бурычы җыела. Һәм узган ел торак фонды судаша Сафиуллиннарны өйдән чыгару карарына ирешә, ләкин бүген Рузия ханым адвокатлар яллап судаша гаделлек эзли. Юрист бөтен гаиләне өйдән чыгару мөмкин түгел дип югары судка мөрәҗәгать итә. Хәзер Сафиуллинларны өйдән чыгаралар. 3 баланы чыгарып булмай.
Шаграб булмай, потому что бар дополнительное соглашение белән ул үч балага шаймиевский выплаты булган, частный жалоба безнең язала инде. Верховный суд Республики Татарстан. Дәүләт торфонды вазгыятны үзенчә аңлатты. Социаль наим килешүе 2009 елда 1 елга гына төзелгән булган. Шуннан бирле ул ай сайын түләргә тиеш була. 2014 елда инде фонд 670 мең сум акчаны хезмәт хакы исәбеннән кайтара алган. Без хәзердә килешеп эшләргә әзер диләр торак фондында. Дәүләт торак фонды Рузия ханым белән очрашырга, Сафиуллиннар гаиләсенең торак мәсьәләсен чишү буенча мөмкин булган юлларны түгәрәк өстәл артында җыелып эзләргә әзер. Шушы максат белән без күптән түгел Рузия ханымны үзебезгә кунакка чакырган идек, ләкин нинди сәбәпләр аркасында ул безгә килә алмады. Бу очрашу тормышка ашар дип өметләнәбез. Түли алам, алайда теге шул хәле күп суммада булмасын иде инде. Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Наркоманияны хәзер рәшәткә артында да давылаячаклар. Казанның 19-нчы колониясендә үзенчәлекле проект эшли башлады. Ул әлегә Россиядә бердән-бер дип әйтәләр. Хәзер Татарстан колонияләрендәге 300 ир-атның җинаяте наркотиклар белән бәйле. Үзләре дә наркотик кулланудан интегә, дәвалау усулларын күрергә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская килде. Наркоманнар белән исә Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Тимур Гыйльфанов 5 ел һәм брайга иргеннән мәхрүм ителгән. Рәшәткә артына беренче мәртәбә генә эләгү түгел. Тернәкләндерү үзәгенә йөри башлагач, дөньяга караш уңай якка үзгәрде. Күзләр ачылды ди. Постоянно попадал либо под действием алкоголя, либо Һәрчак алкоголь яки наркотиклар куллану нәтиҗәсендә җинаять кылдым. Гадәти тормышта яши белмәвемне аңладым. Тернәкләндерү үзәгендә минем фикерләрем үзгәрде. Аннан уялырга кирәкми, яшәргә өйрәнергә кирәк. Упкыннан чыгуның юлы бар дип белгечләр. Наркотик белән бәйле җинаятьчеләрне дәвалау максатыннан Татарстанда тернәкләндерү үзәге ачылды. Ул Казанның 19-нчы колониясендә эшләй. Монда социаль хезмәткәрләр, наркологлар, психологлар ярдәм итә. Аерым корылмадагы үзәккә 11 кеше сайлап алынган. Мондагы мөмкинлекләр белән Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская да танышты. Бу үзәк Россиядә бердән-бер. Бу реабилитация оларга ярдәм итә, аннары менә чыккач игә эшкә урнаштырырга, үзләренең гаиләләре белән матурлап торырга. Минемчә, менә бу проект ул бик әйбәт. Менә бу кеше өчен. Татарстан колонияләрендә утыручы 300 ир-атның җинаятләре наркотиклар белән бәйле. Тернәкләндерү үзәге үз теләкләре белән дәваланырга һәм тәртипле яшәү рәвешенә кайтырга теләүчеләр өчен эшләй. Начинается работа с 9 до 3 вечера. Тернәкләндерү үзәгендә эш иртәнге сәгать 9-дан көндезге 3-кә кадәр дәвам итә. Аларга язма рәвештә ир эшләре бирелә. 4 айга исәпләнгән курсларны узганнан соң моннан дәваланып чыгучылар өчен махсус ярдәм программасы оештырыла. Татарстанда һәр икенче җинаятьче яңадан рәшәткә артына әйләнеп кайта дип белгечләр. Әлеге үзәк ярдәмендә бу күрсәткечне киметеп булыр дип өметләнәләр. Яман гадәтләрдән йылып алу өчен ир-атларның туганнары белән эшләү зарур. Аларга да ярдәм итү мөһим. Кеше яхшымы, начармы, гаиләгә якыннарына кирәк икән, аның тулы каны тормышка өмете бар дигән сүз. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Соңгы 7 ел эчендә Татарстан авылларына 560 табиб күченеп кайткан. Аларны монда махсус программа ярдәмендә җәлеп итәләр. Табибка 1 миллион, фельдшерга исә 500 мең сум акча бирелә. Республикага күрше төбәкләрдән дә килә башлаганнар, чөнки бездә шартлар уңайлырак. Яшь белгечләрнең берсе белән Нияз Рахман аралашып кайтты. Заходите, кыргыз. Аризида Ахматова тумышы белән Әлмәттән Ульянда медицина белгечлеге буенча белем ала, хәзер Лаеш районында эшли. Ул 12 мең кешенең сәламәтлеге өчен җаваплы. Казан хастаханәләрендә тәҗрибә туплаганнан соң, земский табиб программасы белән кызыксынып узган елны Столбище амбулаториясендә гомум практика табибы буларак эшкә килә. Шәһәрдән килем, машинада. Ерак түгел инде булай. Ерак түгел. Да 15-20 минут. Хәзер сез монда 5 ел эшләргә тиеш бит инде. Аннары ни эшлисез? Монда каласызмы? Кире шәһәргә кайтыргамы исәп? Возможно, калам. Шәһәр белән авыл җирлегендә шартлар да, авырулар да төрле ди яшь белгеч, ләкин бүген земский табиб программасы кызыктыра, киләчәккә дә өмет белән карарга мөмкинлек бирә ди табиб. Земский доктор бу программа бик файда. Специалистларга 1 миллион бирделәр уже. Лаеш районында соңгы 5 ел эчендә 21 табиб җәлеп итәләр. Шуларның 15-е нәкъ земский табиб программасы кысаларында. Шәһәргә якын булуга карамастан, кадрлар кытлык әлегә кадәр саклана районда. У нас есть проблема с узкими специалистами. Это такие. Безнең тор белгечләр белән проблемалар бар. Отоларинголог, күз табибы, анестезиолог, реаниматолог һәм неонатолог җитми. Кадрлар кытлык аеруча район үзәк хастаханәсендә. Программада үзгәрешләр булу сәбәпле халкы 50 меңнән ким булган кичкенә шәһәрләрнең хәзер земский табиб программасында катнаша
алуы булышлык итәргә тиеш. Район һәм авылларга яшь белгечләр килүенә халык хуплый, эшләргә теләге булган кешегә мөмкинлек бирергә кирәк диләр. Файдасы да бар, яшьләр белән курслары, кемдер опытын күрсәтә, кемдер яңа знанияларын. Яхшы карыйм. Бик яхшы. Эшләсеннәр, килсеннәр. Земский табиб программасы кысаларында бирегә Башкортстан, Киров өлкәсе һәм башка регионнардан белгечләрне җәлеп итәләр. Гомумән Татарстан буенча да әлеге эш дәвам итә. 2012 елдан Татарстанда Земский доктор программасы эшли башлаганнан бирле барлыгы 561 медицина хезмәткәре эшкә урнаша. 2018 елда исә 72 табиб һәм 14 фельдшер җәлеп ителә. Лаеш районыннан Нияз Рахман, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Ботнада Россия даруханаларына йөрәк даруы амиадарон кайтарылачак. Бу хакта Реальное время интернет газетасы хәбәр итә. Исегезгә төшерәбез, 15 мартта даруханалар әлеге даруга кытлык кичерә башлады. Ул яшәү өчен мөһим булган препаратлар исемлегенә кертелгән. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Үксез аккош язмышы. Талыйлар якын китеренә куып җибәрәләр. Кабандагы паракош баласын ник ят күрә? Гөлназ Гыниятова репортажында. Бәхет нәрсәдә? Үз якыннарың янында булуы һәм үзеңнең яраткан эшең белән шөгыльләнү. Халыкара бәхет көнендә үз бәхетен Айгөл Бәдретдинова да эзләде. Күршеләренә сайлап алмыйлар диләр. Менә Оренбург өлкәсе белән күрше булуыбызга без шатмыз. Фәрит Мөхәммәтшин бүген бу төбәкнең закон чыгару җыенын 25 еллыгы белән котлады. Тантаналы утырышта Валентина Матвиенко, Россия президентының Идел буендагы вәкиле Игорь Комаров та катнашты. Татарстан белән Оренбург күп өлкәләрдә шулай парламентара килешү нигезендә хезмәттәшлек итә. Рухи мәдәни элемтәләр ныгый. Республика Оренбург өлкәсендә татарлар сан ягыннан 2нче урында, анда 150 мең татар яши. Фәрит Мөхәммәтшин халкыбыз үсешенә шартлары булдырганы өчен җитәкчелеккә рәхмәтен җиткерде. Мы не только сюда ездим для того, чтобы участвовать в сабантуях, оренбургские пуховые платки покупать, но и для того, чтобы еще раз учиться друг у друга интересному, новому, и это позволяет развиваться нам. Яқты, күңелле кеше иде. Бүген Казанда танылган тележурналист Алексей Кулешов белән хушлаштылар. Аңа нибары 39 яшь була. Белгеч беренче фараз буенча ул сырхауханәдә үпкә ялкынсынуыннан үлә. Алексейны соңгы юлга затырга йөзләгән кеше җыелды. Туганнары, дуслары, хезмәттәшләре һәм тамашачылары. Татарстан журналистикасы иң оста белгечләрнең берсен югалтты. Спасибо за внимание. До свидания. Еще увидимся. Соңгы эфиры. Тамашачыларга күрешербез ди, насыйп булмый. Шул китүдән ул телеэкранга бүтән әйләнеп кайтмый. Бүген үзе белән хушлашырга килделәр. Монда туганнары, дуслары, тамашачылары. Бик яраталар шундый кызганыч, яшь килеш китеп барган. Йөрәк җылый. Хезмәт юлын Алексей Яшел үзәндә башлый. Аннан Казанга килә, яңалыклар җиткерүче корреспондент булып таныла. Эфир телеканалында 2003 елдан. Соңгы вазифасы тема программасының алып баручысы. Леша был всегда профессионалом. Ул үз эшенең остасы иде. Соңгы эфирын югары температура белән алып барды. Мине алыштырып торырга сорый ала иде, алай эшләмәде. Күрешербез диде. Менә шушында очрашырга туры килде. Язмыш. Всегда удивлял, что он может разговорить любого представителя. Сәясәтче, бизнесмен, гади кешеме, ул һәркем белән җиңел аралаша, уртак тел таба иде. Аны һәр кайда үз кешесе итеп кабул иттеләр. Бу да сәләт. Филолог буларак телнең чисталыгы өчен көрәште. Бездән дә шуны таләп итте. Экраннар аша ул меңләгән кешене үзенә карата, якыннан белмәгәннәр өчен дә үз кешегә әйләнә. Катлаулы темаларга җавап эзли, ярдәм итәргә тырыша. Фитнес, велосипед, фотографияләр белән кызыксынган. Төп сыйфаты кешелеклелек иде диләр. Тинакши ул. Үзе әйбәт журналист, белән бергә эшләгән, беренче тапкыр бергә интервьюлар да алган. Гаҗәпләндерә мине үзенең шундый профессионаллыгы белән, үзенең эшкә мөнәсәбәте белән. Бик иртә китте. Бу менә уйга сыйып бетми һаман. Үз вакытында туры чыгышта, эфирдә еш очраштык, әзерләндек. Аңа белән бөтен безнең очрашулар, бу программалар бик җиңел үтте. Үзенчә, үзе җиңеле. Лидер үзенең якын туганын очраткан кеше килеп итеп исәнләшә иде һәм күңелдә шундый бер җылылык, позитив калайды аның белән сөйләшкәннән соң. Бер айдан аңа 40 яшь тулган булыр иде. Тапшырулары телевидение архивында үзе безнең йөрәкләрдә калыр. Алексейны Яшел үзәндә җирләделәр. Гөлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.
Башка темалар хакында Кабан күлендәге ике аккыш башка аккышны үз тирәлегенә кертми. Гәрчә нәсел дәвамчысы булса да, якын китермиләр, шукыйлар. Бу хакта безнең редакциягә Казан үзәгендә яшәүчеләр хәбәр итте. Бу нәрсә? Кешеләр кебек үзара фатир бүлешүме, дошманлыкмы? Сорауларга җавап алдагы материалда. Кабан күлендә җырларда җырланган ике аккыш, аларны монда 4 ел элек җибәргән иделәр. Паркушлар янына бүген 3нчесе урнашмакчы, әмма хуҗалар гына якын китерми. Бу күл тирәсендә йөргән кешеләрнең дә игътибарын җәлеп итми калмый. Талыйлар якын китермиләр, куып җибәрәләр. Шул ук нәзакәтлелек, мәхәббәт матур кышлары тик менә төсләр генә бераз үзгә. Чакырылмаган кунакта соры төсләр өстенлек итә. Әллә шуны шатмаганнармы? Каждое животное, оно защищает свою территорию. Табигатьтә һәр җаниясе үзенең тирәлеген саклый. Ну это же нормально. Бу бит гадәти күренеш, кошлар җәнлекләр арасында еш очрый. Я тоже считаю, что для животных это нормальное поведение. Мин дә моны авыр кабул итмим, гадәти хәл. Ул сыры кыш үзенә башка урын эзләсен, оясын кырсын. Боксаң әлеге чакырылмаган кунак 7 ят түгел икән, Кабандагы парның баласы. Узган җәй аккышлар 6 бәпкә чыгарган. Аларны башка сулыкка урнаштыралар. Яз килгәч шуларның берсе кайтырга булган. Әмма белгечләр әйтүенчә, аккышларда әтияни кебек туганлык төшенчәләре юк. Һәрбер алар янына килгән кыш алар өчен дошман булып тора инде. Чөнки конкурент шикелле. Алар арасында бар ярыш бар. Бит инде табигатьтә монда да нәкъ шулай ук. Аларның әнияти, әби бабай дигән шундый әйберләр юк. Үксез аккышны Казан зоологлары үз канатасына алачак. Белгечләр күлдә аккышларның популяциясын арттырырга тели. Әлеге җан иясе дә үз парын табып өй акрасына ышаналар. Китмәгез аккышлар, китмәгез, якты күлне ятим итмәгез, сез киткәч моң китә җиременнән. Гөлназ Гыниятова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бәхет ул нәрсәдә? Сәламәтлек, мәхәббәт, яраткан эш, сәяхәт кылу яисә кыйммәтле машинамы? Һәркем бу сорауга үзенчә җавап бирә. Россия иң бәхетле илләр рейтингында нибары 59-нчы урында гына булса да, туристлар Казан шәһәренә мөкибән. Башкалада яшәүчеләр дә тормышка аек һәм күтәренке кәеф белән карый. Алар ни өчен бәхетле соң? Үзләреннән сорадык. Бәхет алда булып күзе килми, күпме генә аны юрама. Мине бәхетсез дигән, нигә икәнен белми, яшә үзе бәхет дөньяда. Счастье, это когда все улыбаются, все радуются, и у всех хорошее настроение. Балалар исән-сау булу инде кызым. Дусларым белән Казанда йөрү. Мин артистка, сәхнәдә уйнау. Минем өчен зур бәхет. Күп кирәк түгел кешегә, күңел тыныч булса, шул бәхет була. Всем счастья! Кемдер өчен бәхет ул күңел халәте. Андыйлар бүген халыкара бәхет көнен билгеләп үтә. Менә IT-паркта кызлар якыннарына хат җибәргә булган. Гаджетлар заманында мондый язма хәбәр алу әтиянине һичшиксез бәхетле итәчәк, ди Айгөл Усманова. А что пишешь? Я пишу, как я их люблю. Для меня счастье — это мой ребенок и моя семья. Это самое главное. Бәхет ул беренчедән иман, икенчедән үз туганнарың, үз якыннарың янында булуы һәм үзеңнең яраткан эшең белән шөгыльләнү. Интернет челтәрендә дә бүген бәхет эстафетасын җибәрделәр. Шул исемдәге хэштег белән кешеләр үзләрен бәхетле иткән тормыш мизгелләре белән уртаклаша. Кем өчендер ул гаилә, кем өчендер елмаю, кем өчендер башкаларны бәхетле итү мөмкинлеге. Шуңа да карамастан, Россия бәхетле илләр рейтингында нибары 59-нчы урында. Әле 10 көн элек кенә Россия башкаласы 10 баскычка өстәрәк иде. Ә менә Казан бәхетле шәһәр. Туристлар шулай ди. Алар шок каталар Казанның матурлыгына. Безнең күп санлы тарихи объектлар, уникаль Кремль бар. Кешеләр бик кунакчыл. Казанда яшәүчеләрне дә мин бәхетле дип атар идем. Татарстанда, үз җирегездә, туган шәһәрегездә яшәүегез белән бәхетле. Мин һичшиксез, әлбәттә, мин бәхетле. Безнең тормышта хәзер вакыт шушы рәхәтен күрергә вакыт җитми. Шуңа күрә кеше ул һәр көн ул аңлап бетерергә тиеш. Бүген аның гаилә, аның эш, аның ниндидер иҗат ул бәхетен нигезендә ята. Конфуций сказал: найди себе любимую работу, дело, и всю жизнь будешь бездельником. Вот я бездельник всю жизнь. Кайбер сәясәтчеләр бәхет мәктәпләре, бәхет министрлыклары булдырырга кирәк ди, әмма күпләр уйлавынча бәхет үзеңнән генә тора. Кай вакытта кеше бәхетне әллә кайлардан эзли, әмма ул якында гына булырга мөмкин. Мәсәлән, артыңа борылып карауда җитә. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Биредә хыяллар чынга аша. Бүген 13 яшьлек Камил Бариев яратып караган уральский пельмени артистлары катнашында тамашага килде. Монда эләгү өчен ул билет сорап хәйрия акциясендә катнашырга хат язган була. Рөстәм Миннеханов аның хыялын тормышка ашыра. Привет.
Настоящий прикид. Камил Бариев яраткан артистларын әле кичәгенә телевизордан караса, бүген инде якыннан күрешә, аралашалар, фотосурәткә төшәләр, бүләкләр биришәләр. Бу тамашаны малай көнләп түгел, сәгатьләп көткән. Үзегез күрәсез инде балалар ничек сөйгән, без бу көнне бик көттек, әзерләндек, инде нәрсә бүләк итәрбез икән, нәрсә эшләрбез икән дип бөтенесен уйлады. Камил актив катнашты инде бу эшләрдә. Бу гаиләне мин бик элек беләм. Камилне 1нче класста укыта башладым. 5 ел аның белән эшләдем. Бик тырыш бала. Шундый авыру булса да, бик тырыша, эшли. Уральский пельмени концертына эләгү өчен Камил Хәйрия акциясына хат яза, аның һәм башка балаларның хыяллары Мәскәүдә теләкләр чыршысына әйләнә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов 3 хатны үзе ала, арада Камилнеке дә була. Бүген ул гаиләсе янәшәсендә рәхәтләнеп концерт карый. Душа поет, вечно у меня в Казани. Я написал стихотворение. Рөстәм Миңнеханов моннан тыш Полина Щербич белән Вячеслав Бонсеровның да күптәнге хыялларын чынга ашыра. Алар Кремль чыршысында катнашырга һәм ишек алдында зур атынгыч сораганнар иде. Руслан Хусайнов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде. Уңышлар сезгә һәм иң мөһиме, сәламәт булыгыз. Апрельнең 3-сеннән 6-сына кадәр Камал театры Яр-Чаллы һәм Түбән Кама шәһәрләрендә гастрольләрдә. Афишада иң популяр спектакльләр һәм премьералар. Билетлар Камал театр сайтында, Энергетик мәдәният сарае һәм халыклар иҗаты йорты кассаларында. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Ышанычлы хож операторы, думырты хождан, хож һәм гомрә, кулай бәяләрдән. 8800 555 92 10. 8800 555 92 10. Болгар радиосы тәкъдим итә. Концерт түгел. Мөгъҗиза. 29 март. Пирамида. Башкалардан читтә калма. Килеп күр. 1 һәм 2 апрель. Казан. Уникс. Үзенең супершоу юмористик программасы белән Даниил Сабиров. 7-нче сезон. Килегез. В автоцентре «Марка» весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. 30 марта, 18:00. Государственный Кремлевский дворец. Большой юбилейный концерт Гузель Уразовой в Москве. 15 лет вместе. С юбилеем поздравят Витас, Сагдиана, Дина Гарипова, шоу-балет Тодес, звезды российской и татарской эстрады. Билеты на сайте urazova.ru, на сайте и в кассах Кремлевского дворца. Без возрастных ограничений. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышның иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 20-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыштан көн болытлы булачак. 2 градуска кадәр җылы. Республикабызда болытлы һава. Иртәнге сәгатьләрдә карлы яңгыр явачак. Көндездә урыны белән явым-төшемнәр көтелә. Температура әллә үзгәрми. Төн якын чыгышта температура 3 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелә-Мензелеевскида урыны белән кар һәм урыны белән яңгыр явачак. Җомга көнне дә һава шартлары уңай саклана. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр кими, температура әллә үзгәрми. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә болытлы һава, җилкен яктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта карлы яңгыр явачак. Температура шулай ук 3 градуска кадәр. Халык сынамышларына ышансак, март айында тукран күренсә, апрель җылы булыр диләр. Һава торышы чыгарылышның иганәчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Авыртуга түзмә. Доктор Остка шалтырат. Бүсел һәм артрозларны операциясыз дәвалау. Доктор Ост федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча гына дәваланган.
Башкалабыз Казанда көн болытлы булачак. Температура 5 градуска кадәр. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Җирнең магнит кырытыныч. Луидор Казан автоузәге газ автомобильләрен сату һәм аларга хезмәт күрсәтү буенча Татарстанның рәсми диләре. Бары тик газ Луидор автоузәгендә өр-яңа автомобиль сатып алганда 318 мең сум акчагызны янга калдыра аласыз. Белешмәләр өчен телефон 8 800 2002 402.